Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Мөслим бүлеге янгын сөндерү ашыгыч ярдәм һәм эчке эшләр бүлекләре махсус өйрәнүләр узды. Шул ук вакытта газ участогы һәм район электр шелтәрләре җәмгыятенең эш хәрәкәтләре дә гамәлдә тикшерелде. Иртән күп фатирлы йортта газ шартлады дигән хәбәр керде. Аннан стратегик әһәмияттәге предприятиедә янгын турында хәбәр җиткерелде. Алда ителгән службаларның күпчелеге һәр вакыйганың үзәгендә булды. Мы в соответствии с постановлением Кабинета министров каждые 5 лет проводим учения в каждом муниципальном районе и городских округах. Целью является проверка работы органов управления и сил звеньев муниципальной территориальной системы РСЧС республики. Проверка их готовности и к выполнению задач, как теоретический, так и практический вариант. В целом, можно сказать, что муниципальное звено, и непосредственно муслимовское, к действиям по предназначению готово, оценивается на оценку удовлетворительно. Соңрак юл транспорт фаҗигасы турында хәбәр керде. Һәлакәткә эләккән кешеләргә беренче ярдәм күрсәтелде. Татарстан Республикасы Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре һәр службага аерым һәм уртак хезмәттәшлек өчен бәя бирде. Район хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлеге бик яхшы билгесен алды. Калганнарга канәгатьләнерлек дигән бәя бирелде. Сегодняшний день у нас по району проводится учение. Медицинская служба нашего района тоже принимает активное участие. То есть непосредственно на сегодняшней площадке в ходе дорожно-транспортного происшествия по учению направлены 2 бригады скорой медицинской помощи. Такие мероприятия, несомненно, нужны. Монда өйрәнүләр 5 ел сайын үткәрелә. Куркырлык сәбәпләр юк. Шуңа охшаш өйрәнүләрне районның террорга каршы көрәш комиссиясе дә, оешма предприятиеләрдә, мәгариф учреждениеларында еш үткәрә. Команда өйрәнүләре белем күнекмәләрне гамәлдә сынап карарга ярдәм итә. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.